Бүген Таллы бүләктә шушы авыл егете аның үсеше, яшәеше, матур киләчәге өчен бар тырышлыгын куйган дигән шәхес Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Ридей Шәрипов улы Шакиров исәлеген мәңгеләштереп мемориаль такта куйдылар. Чараны ачу тантанасында район башлыгы Марсель Шәйдуллин да катнашты. Үзенең чыгышында ул Рузил Шәрипов улының истәлеген яңартып, аның башкарган якты эшләренә тукталды. Очраша идек, шушы авылның 100 еллыгы буенча да Наил Фатыш шулай бит ничә тапкыр җыелыштык. Китап чыгарганда да, бастырганда да ул бик күп өлеш кертте. Бер кеше дә төшеп калмасын. Бу кешене кертергә кирәк, тегесен кертергә кирәк дип һәр вакыт шулай әйтеп барды. Без инде аны һәр вакыт тыңладык. Шушы су линияларын алыштырырга кирәк, юллар кирәк, клубка ремонт кирәк, асфальт кирәк дип авыл өчен янып йөргән кешене, Рузил абыйны без инде бүген искә алабыз. Ул инде механизатор булып эшләгән, бригадир булып эшләгән, аннары күп еллар инженер булып эшләгән. Наил Фатышның уң кулы да, сул кулы да иде. Алар белән бергә бик матур итеп эшләделәр. Шушы халык белән, мондагы механизаторларыбыз белән, терлекчеләребез белән бүгенге көндә дә менә хуҗалык алдынгы безнең. Таллы бүләк хуҗалыгы терлекчелек буенча да, сөт савы буенча да, игенчелек буенча да районда гына түгел, республикада алдынгы хуҗалыкларның берсе. Аның менә Рузил абыйның өлеше бик зур. Ул эшләгән эшләрне без инде дәвам итәбез. Таллы бүләк хуҗалыгы җитәкчесе Наил Мутыйгуллин да бергә эшләгән чорларын искә алып үтте. Без инде буш кайтырга тиеш түгел дип. Нәрсә дә булса авыл өчен, нәрсә дә булса авыл өчен эшләргә тиеш дип без икәү белән чыгып китәдер. Шуннан әкренләп инде барсында эшләдек. Менә бу өйләрне, бүтән клубларны, юлларны барсында да аның өлеше кермәгән әйбер юк. Ул шундый кеше. Авыл җирлеге башлыгы Артур Нугмановның Таллы бүләктә төзеләчәк яңа урамга Рузил Шакиров исеме бирелүе турындагы хәбәрен дә авыл халкы, бәйрәм кунаклары көчле алкышларга күмде. Авылны югалудан саклап калуга, аның мөстәкыйльлеген үстерүгә бар булганын биргән ир асылын зурлап исемен әнә шулай мәңгеләштерде Таллы бүләк халкы.